Hayırlı erте, Tur efirda Tatarstan яңалыклары студияда Идел Кыямов. Безнең бүгенге чыгарылышта. Бүгенге чыгарылышны күңелле хәбәрдән башлыйбыз. Татарстан халык санын алу буенча лидерлар рәтенә керде. Республика халкының 97% җанисәбен алуда катнашкан. Халык санын алу барышында иң активлар кыйммәтле призлар белән бүләкләнә. Конкурста ничек катнашырга мөмкин? Хәбәрчебез белеште. 3, 2, 1, поехали! Let's go! Смотрим, 588. Кугмарада яшәүче Алсу Хайруллинага да бәхет елмайды. Ул соңгы модельдәге яңа телефон сатып алырга хыялланган. Экранда үз сәхифәмне күргәч бик сөендем. 5 минут буена тынычлана алмадым. Мин җиңдем. Һәр көнне ВКонтакте шелтәрендә уйнатуны көттем. Мин инде iPhone отарга өметләнмәдем, чөнки катнашучылар көннән-көн арта барды. Стационар исәпкә алу участогында яки күп функциялы үзәктә исәпкә алуда катнашкан һәр кеше үзен сынап карый ала. Моның өчен халык санын алу турында плакат яки баннер аша фотосурәтне ВКонтакте шелтәренә яки Татарстан вместе моя перепись хэштегы белән Инстаграмга куярга кирәк. Төп шарт катнашучының аккаунты ачык һәм коммерцияле булырга тиеш түгел. Когда уже прямой эфир завершен, с ними сразу же связываются наши менеджеры. Турдан-туры эфир тәмамлануга безнең менеджерлар алар белән элемтәгә керә, үзебезгә чакыралар. 9 көн эчендә 18 iPhone бүләк иттек инде. Катнашучыларның күбесе килеп үз бүләкләрен алды. Безнең катнашучылар Казаннан гына түгел, бөтен республикадан. Әгәр Җәйтүбән камы Шаллы, Алабугадан да җиңүчеләр бар. Яңа смартфонны отарга өлгерү өчен халык санын исәпкә алуда 14 ноябрьгә кадәр катнашырга кирәк. Кичке сәгать 8дә соңгы 2 телефон уйнатыла. Ания Габадуллина, Елизавета Жукова, Илдар Галиутдинов, Татарстан яңалыклары. Түбән Кама районында экологлар министрлык һәм ведомство вәкилләреннән торган комиссия Каракүл территориясенең торышын тикшерде. Күлне уникаль су объектларын саклау федераль программасына кертү өчен гариза бирергә җыеналар. Әлеге сулык ничек итеп саклана? Бу хакта киләсе репортажда. Каракүл халык теленә пионерлар күле буларак кергән. Биредә Казан дәүләт университеты студентлары үсемлекләрнең кызыл китапка кергән төрләрен ачыклаган. Шул вакыттан бирле сулык уникаль санала. Аны яңарту, чистарту эшләре башланды. Бүген күл янына яна экологлар килде. Мы бы очень хотели, чтобы этот объект у нас в этот проект «Экология» вошел, но для этого нам необходимо постараться, как раз, повторяю же, по подготовке документов, которые необходимо предоставить. Хәзер экологларның бурычы әлеге күлне уникаль су объектларын саклау федераль программасына кертү. Беренчел бурыч күлнең төбен, ләм катламнарын һәм чишмәләрне чистарту. Встреча прошла, конструктивно. Очрашу конструктив узды. Күп кенә сорауларга җавап алынды. Ләм катланмаларын ничек кая урнаштыру урыннары турында киләчәктә киңәшмәләр уздырабыз. Күлне федераль программага кертеп, зертләндерү, чистарту эшләрен башлау өчен планнар тәкъдим ителде. Эшнең кайчан башланачагы әлегә төгәл билгеле түгел. Экологлар документларны әзерли. Фарис Мөхәммәтов, Денис Макаров, Евгений Лызаев, Татарстан яңалыклары, Түбән Кама. Хәзер яңалыклар чыгарылышын ковид йогышына бәйле мәгълүматлар белән дәвам иттерәбез. Республика балалар клиник хастаханәсе табиблары ковидның балалар сәламәтлегенә ничек йогынты ясавы турында сөйләделәр. Дәваланганнан соң да ауруның кайбер билгеләре калуын искәрттеләр. Тулырак мәгълүмат киләсе сюжетта. Слова тебе говорят, они спасибо. Когда уж спасибо, таешь, я говорю, малыш, спасибо мне. Это спасибо, это уже. Шәфкать туташлары һәм табибларга әйтелгән рәхмәт сүзләре төп бүләк. Ковидтан дәваланган кечкенә пациентларның өйләренә кайтыр алдыннан әйткән шушы сүзләреннән дә кадерлерәге юктыр. Невозможно остановить, когда начинаешь кашлять и Йөткерә башлагач туктап булмый. Балаларны өйдә генә дәвалап булмас иде. Йөрәк иянәге авырулы балаларга бигрәк тә кыен. Суларга кислород җитмәй. Гайфуллиннар гаиләсе ковид белән авырган. Күрше палатада ятучылар да шулай ук. 6 айлык Даниярның үпкәсе 50%-ка зарарланган. Әтиян исә прививка ясатырга өлгермәгән. Ковид юктырганнар. Это тяжелая болезнь. Бу хәтәр авыру. Мин моны үземдә тойдым. Бу бик куркыныч. Хастаханәдән өйләренә кайтучыларның йөзләрендә елмаю балкый. Кызыл зонадан көн сайын 5-7 кешене чыгаралар. На сегодняшний день количество детей. Хәзер 30 бала ковидтан дәвалана. Бер ай элек аларның саны күбрәк иде. Бәхеткә балалар арасында авыручылар саны кими бара. Пациентларның хәлен хастаханәдән чыккач та тикшереп торалар. Мультивоспалительный синдром, но это очень тяжелый синдром.
Балаларда ялкынсыну синдромы күзәтелде. Бу бик авыр хәл. Аларның каны тиз бозыла, иммун системалары нык түгел әле, йогышка тиз бирешәләр. Табиблар ковид йоктырмауның төп чарасы вакытында прививка ясату диләр. Регина Софиуллина, Ләлә Зайнуллина, Никита Граханцев, Татарстан яңалыклары. Буа шәһәренең Үзәк базарында ковидтан мобиль вакцина ясату пункты ачылды. Элек медицина хезмәткәре булып эшләгән Любовь Ваничкина ковид белән быел гыйнвар аенда бик каты авырган. Инде савырга өмете өзелгән мәлдә табиблар гомерен саклап калганнар. Авырдан соң 6 ай үткәннән соң пенсионер ковидка каршы прививка ясаткан. Февральдә кабай сатырга җыена. Үз мисалында башкаларын да прививка сатырга чакырды. Будьте благоразумны, надо это делать. Акыллы булуы зинһар. Ковидка каршы прививка ясатуны бүген үк башкарырга кирәк. Менә сезгә шуның өчен ял көннәре бирделәр. Вакцина ясатыгыз. Бу үзегез һәм балаларыгыз өчен бик мөһим. Үзәк базар территориясендә ковидтан прививка ясату пункты район башлыгы күрсәтмәсе буенча оештырылган. Пунктның ишекләре иртәнге сәгать 7-дә үк ачык. Әлеге мөмкинлектән уннарча кеше файдалана. Пожалуйста, приходите. Вот мы здесь сидим. Килегез, рәхим итегез. Кешеләр киләләр, укол ясаталар. Теләүчеләр бар. Буа шәһәрендә мобиль вакцина ясау пунктлары тагын 4 урында. Медицина училищесы, ветеринария техникумы, Дома сәүдә үзәге һәм Венец аптекасы биналарында эшли. Фарис Мөхәммәтов, Илсияр Гаязова, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары, Буа шәһәре. Республикада без бергә мы вместе дип аталган бөтен Россия акциясе дәвам итә. Ул кызыл зонада эшләүче табибларга, өлкәннәргә, ялгыз кешеләргә ярдәм итүгә юнәлдерелгән. Россия төбәкләрендә сәламәтлек саклау системасы киеренке эшләгән вакытта волонтерлык үзәкләре тупланды. Медицина оешмаларында, кол үзәкләрдә, вакциналаштыру пунктларында эшләү табибларны чакырту өчен волонтерларның ярдәме бик кирәк. Мы вместе хәрәкәтенә балалар спорты федераль проектының төбәк координаторы Ольга Павлова да кушылды. Волонтер-медиклар бөтен Россия иҗтимагый хәрәкәтенең Татарстан бүлеге җитәкчесе Анна Макарова белән бергә 12-нче шәһәр хастаханәсенең кызыл зонасында булдылар. Кызыл зонада тернәкләндерү бүлегендә аерым палаталарда табиблар авырулар белән аралашты, табибларга рәхмәт әйтте. Республиканың җәмәгать транспортында QR-кодны тикшерүне гамәлгә кертү тәртибен аңлаттылар. Транспорт предприятиеләре хезмәткәрләре QR-кодны пассажирлар салонга кергәндә тикшерә. QR-код ковидтан прививка ясаткан яки коронавирус белән авырган кешеләрдә булырга тиеш. Табиблар тикшерү йомгаклары буенча ковидтан прививка ясату тыелган кешеләргә дә QR-кодлар бирелә. Аларны республиканың сәламәтлек саклау министрлыгында әзерлиләр. Тикшерү вакытында электрон кодны гына түгел, кәгазьдә бастырылган кодны да күрсәтергә мөмкин. Җәмәгать транспортында яңа чикләүләр 22 ноябрьдән гамәлгә керә. Башка темаларга күчәбез. Шаллыда физик мөмкинлекләре шикле кешеләр өчен машина йөртергә өйрәтү курслары башланды. Практик дәресләрдә беренче тапкыр коляскадагы инвалидлар рульгә утырды. Мөмкинлекләре шикләнгән кешеләр өчен автомактәп махсус 2 автомобиль сатып алган. Грант акчасын тоткан булганнар. Машина йөртергә өйрәнүчеләрнең күбесе коляскада. Алар өчен машиналарны яңадан җиһазландырырга туры килгән. Мондый автомобильләрдә тормоз, газ һәм сцепление педальләре руль аша идарә ителә. Ә менә тапшыру тартмасы үз урынында калган. Ә юл хәрәкәте кагыйдәләренә багышланган дәресләр онлайн форматта уза. Я из города Нижнекамск. А почему вы приезжаете на занятия в Набережные Челны? Ну, потому что у нас по Татарстану вообще нет такую машину, и как бы тут только... Вы же сегодня первый раз за рулем машины сидите? Да, первый раз. Какие ваши первые эмоции, вот столько оборудования другого? Ну, пока что очень хорошо, думаю, что все так же будет. У меня сегодня второе вождение, вчера было ознакомительное, а сегодня уже... упражнение «Заезд в гараж». Сложностей нет, просто как бы нервничаем, волнуемся из-за того, что первый раз машина, тем более с такими, как сказать, оборудование такое сначала было непонятным. Республикада мөмкинлекләре шикләнгән кешеләрне өйрәтә торган автомәктәпләр бармак белән генә санарлык. Шунысына билгеләп үтәргә кирәк, дәресләр бушлай уздырыла. Күпләр машина йөртү хокукын алу өчен Чаллыга, Түбән Кама, Алабуга, Әлмәт һәм хәтта Казаннан хәтле килә.
На сегодняшний день по обучению по проекту «Курсант особого назначения» Бүгінгі күндә махсус белгіләнгән курсант проекты буенча без 60 кеше җыйдык. Хәзерге вакытта 2 төркем белем ала. Автоматта һәм механикада 20 кеше эшли. Тагын 20се үз чиратын көтә. Без гыйнвар-февраль айларында тагын 2 төркем ачарга планлаштырабыз. Киләчәктә грант тәмамлангач Чаллы автомәктәбе проектны ябырга җыенмый. Инвалидлар өчен машина йөртү дәресләрен даими нигездә һәм акча хисабына калдырга җыена. Гызилә Батырханова, Руслан Бикмөхәммәтов, Татарстан яңалыклары, Чаллы шәһәре. Шаян ТВ каналы эшли башлаганга бүген 3 ел. 2018 елның 12 ноябрендә Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов ярдәме белән Шаян ТВ телеканалы беренче тапкыр эфирга чыкты. Татар телендә белем һәм тәрбия бирүче бердәм мәйдан булдырган балалар телеканалын бәйрәмнәре белән котлыйбыз. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде, хөрмәтле телевизор караучылар, халык сонын алу тәмамланырга 3 көн калды. Ә без сезнең белән сау булашабыз. Берничә минуттан эфирыбызны Хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Бездән аерылмагыз.